Исәнмесез, хөрмәтле, без яратып карый торган Илеш телевидениесе хезмәткәрләре. Без сезнең аша үзебезнең хөрмәткә лаек булган абыебыз, улым, Рәмил Флүс улым 55 яшьлек юбилей белән котларга мөрәҗәгать итәбез дип, башлана чираттагы җылы эчтәлекле котлау хатыбыз. Безнең абыебыз Сакаев Рәмил Флүс улы Илеш районы Ырсай авылында 1967 елның 8 февралендә дөньяга аваз сала. Ул үскәндә үк тырыш, максатчан, бөтен эшне дә җиренә җиткереп башкара торган булып үсте. Ырсай 10 еллык мәктәбен тәмамлагач, Башкорт дәүләт университетында белем алды. Бүгенге көндә Кырмыскалы районында шәхси эшкуар булып уңышлы эшләп йөри. Кырмыскалы районы шибәре Әлфия белән 1990 елда кавышып, 4 балага гомер бирделәр. Олы уллары Ринат, икенче уллары Радик шәхси эшкуарлар, Уфа шәһәрендә яшиләр, гаиләлеләр. Иделбай уллары ил алдындагы бурычын үти, Мәскәү шәһәрендә хезмәт итә. Кызлары Румия 8 сыйныфта яхшы билгеләрне генә укый. Абыебызны авыр кайгылар да урап үтмәде. Әлфия җиңгәбез 2020 елны күзләрен мәңгегә йомды. Авыр туфрагы җиңел булсын. Абыебыз сынмады, сыгылмады. Үзенә яшәү көче табып, алга атлады. Бүгенге көндә Рима апабызны үзенә тиң итеп, Кырмыскалы районы Сәүәле авылында бик матур яшәп гомер итәләр. Абыебызның кулыннан килмәгән эше юк. Ни тотса, шуны җиренә җиткереп башкара. Кадерле улым, абыебыз, сине шушы 2-5 алган көнең белән котлыйбыз. Сиңа иң беренче тазалык, балалар игелеге, оныклар шатлыгы, Рима апа белән тигез гомер телибез. Юбилеең котлы булсын. Иң изге теләкләр белән әниең, сеңлеләрең, абыең һәм кече туганнарың. Хөрмәтле Рәмил Флүс улы, истәлекле гомер бәйрәмегез белән без дә сезне ихлас күңелдән котлыйбыз. Бәхет таңы көлеп ачылсын, шат елмайсын һәр чак йөзегез. Тигез яшәп шатлык куанышта, тик муллыкта үтсен гомерегез. Якыннарыгызның музыкаль күчтәнәше сезнең өчен яңгырый. Alğanısın batırlıq, Ənniden jiyğanısın sabırlıq, Tırırsın, uğanısın, hər yaqlaq bulğanısın, Sina qarab xeyrən qalarlıq. Dünyağa nur tulğan, dünyağa jür tulğan, Tuğanımız bizning sin tuğaş. Eydeler rahat edip, yaşava bakıt edip, yanlarında senin biz bulgaş. Soğunamasın bizning oralar, ömür köpmegine ötse de, yaşa batır bulup, yaşa matur bulup, yaşın nişelerge jitse de. Dünyaga nur tulğan, dünyaga jür tulğan, Tuğanımız bizning sin tuğaş. Eydeler rahat edip, yaşava bakıt edip, yanlarında senin biz bulgaş. Bugün kutlarga Jayılışıp geldik yanına Nigine bulmasın diye
işimiz her vakit biz tuğanlar bulup qallarga Dünyaga nur tulgan, dünyaga jür tulgan tuğanыбыз bizning sen tuğaş Әйтәләр рәхәт дип, яшәве бәхет дип Яннарында синең без булгач Dünyaga nur tulgan, dünyaga jür tulgan Tuğanыбыз bizning sen tuğaş Әйтәләр рәхәт дип, яшәве бәхет дип Яннарында синең без булгач Яннарында синең без булгач Әйтәләр рәхәт дип, яшәве бәхет дип Яннарында синең без булгач